Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Алхамдулилlah, Аллах Тәаләнең рәхмәте белән Рамазан аена якынлашып барабыз. Һәм Рамазан ае килеп җиткәнчә хәтле соңгы тукталышыбыз ул да булса Шәгъбан аеның бер бәрәкәтле кичәсе. Ул да булса Бараат кичәсе. Бараат кичәсе турында Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Коръәни Кәримнең бер аятында безгә бер шундый хәбәр җиткерә. Аузу биллаһи минеш шайтанир раҗим. Хаммим вал китабил мубин. Инна анзалнаху фи лайлатин мубаракатин. Инна кунна мунзирин. Фиха юфраху куллу амрин хаким. Садақаллахул азим. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә үзенең Коръәни Кәрим аятлары белән безгә мөрәҗәгать итеп, Коръәни Кәримнең бәрәкәте, Коръәни Кәримнең көче турында аңлатып, һәм шушы вакыйганы инде һәрбер төшенчә аерылуын аңлата. Ягъни адәм баласының тормышы, адәм баласының еллык тормышы шушы кичәдә хәл ителә дип безгә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә аңлата. Ягъни бу вакытта адәм баласының ел дәвамында кылган гамәлләре Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә хузурына килеп ирешә. Һәм шул ук вакытта адәм баласының киләсе елга булган тормышы, ризыгы, бу дөньядагы халәте билгеләнеп куела. Шуңа күрә дә бу кичәдә Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям безгә бер киңәш бирә. Шушы кичәне уяу булырга, шушы кичәдә Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә мөрәҗәгать итәргә. 3 тапкыр Ясин сүрәсен, Коръәни Кәримнең каләбе булган Ясин сүрәсен укып, 3 тапкыр Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә мөрәҗәгать итәргә киңәш итә. Беренче тапкыр Ясин сүрәсен укыганнан соң Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә дафгул бала, ягъни бәләләрдән саклау йөзеннән дуга кылу. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә үзебезне дә, гаиләбезне дә, өммәтебезне дә, милләтебезне дә бәләләрдән, казалардан сакласын дип сорау белән мөрәҗәгать итүбез. Икенче тапкыр Ясин сүрәсен укыганнан соң Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә мөрәҗәгать итеп, озын гомер, бәрәкәтле, хәерле гомер сорап дуга кылабыз. Өченче тапкыр Ясин укыганнан соң Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә мөрәҗәгать итеп, кеше кулына калдырмасаң иде дип мөрәҗәгать итүләребез. Шулай ук әлбәттә бу кичәдә гамәл гыйбәтләребезне моның белән генә чикләнмичә, инде калган изгелекләрендә арттырырга тырышабыз. Бигрәк тә шушы кичәдә тәсбих намазын укырга тырышабыз. Озын-озын сәҗдәләр, озын-озын рукуклар белән бай булган тәсбих намазы. Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләне тагын да күп иттереп тәсбих кыла торган намазларыбызның берсе ул да булса шушы тәсбих намазы. Шулай ук бу вакытларда калган изгелекләребезне дә арттырып, уяу булырга тырышабыз. Үзебезне әкренәп Рамазан аена әзерлибез. Озын-озын кичәләрдә тәравих намазларында, тәсбих намазларында, гамәл гыйбадәттә үткәрер өчен үзебезне әзерли торабыз. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шушы кичәләрне, шушы мөбарәк булган вакытларны гамәл гыйбадәттә үткәреп, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына ирешергә һәммәбезгә дә насыйп итсен. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.